Коркунычсызлык кагыйдәләре җәй көне балаларны ничек сакларга соң дигән сорау куйганнан соң, ул куркынычларны иң беренче билгеләргә кирәктер. Мәсәлән, Иң беренчесе сулыклар, суда бату. Икенчесе тәрәзәдән егылып төшү. Өченчесе баланы ябык машинада калдыру. Иссидә. Менә шушы төп 3 проблема дип билгели белгечләр. Суда бату. Баланы иң беренче менә шушы хәвефтән саклап калыр өчен аны кичкенәдән үк суда йөзәргә өйрәтергә кирәк диләр. Әлбәттә инде бу 100% саклап кала дигән сүз түгел, тик шулай да бала үз-үзенә беренче ярдәм күрсәтә һәм әлбәттә инде суда үз-үзеңне ничек тотарга кирәклеген өйрәнергә тиеш диләр. Һәм бала аңларга тиеш инде, кайда ярый, кайда ярамый. Әлбәттә. Өлкәннәр белән генә, уллар белән генә булганда гына ярый дип. Тукта, барып кайтыйм әле үз белдеклегем белән дип кенә түгел. Кемнәр белән барырга ярый? Тәрбия. Тәрәзәдән егылып төшү гадәттә 2-4 яшьлек балалар егылып төшә диләр. Шуңа күрә әти-әниләр инде һәр вакытта үзләре өйдә булганда ачып куйым әле тәрәзәне дип тәрәзәне киң итеп ачып куялар да, анда инде сетка булса да бу баланы саклап кала алмый һәм бала тотынып егылып төшә диләр. Менә аңада Гафу белдерәм, безне Алла саклады бит. Менә ул баланың Ширки беләнме? Тәрәзәгә ширки москит. Әле олы малай кичкенә вакытта мин эштә, хатын кухняда тәрәзәләр ачык бит инде җәй көне. Һәм ишетәм ди урамда ның тавышы ди, Рамазанның тавышы ди. Урамнан килә инде ди. Әни ди, кара Рамазанның тавышына ошаган дип уйлап куйдым ди. Шуннан тагын бер ишеткәч, тукталып дип барып караса спальняга теге москитный сеткага сөялгән дә урамга карап, әни дип акырып тора икән. Алла саклаган шунда. Шуңа күрә тәрәзәләрне ничек кенә булса да, я аларның ручкаларын алып куярга кирәк диләр. Я инде үзегез өйдә булсагыз да, аларны бик киң итеп ачылмый торган иттереп, анда нәрсәләр беркетеп куярга кирәк диләр. Менә ул балаларны тәрәз төпләренә үзебез дә кайчак ияләштерәбез. Менә кичкенә балаларын бастырып куябыз да тәрәз төбенә. Ул урамнан карап тора. Әнә машина. Аннары ул бар икән дип ияләшә. Һәм машинада кызу сугу дуслар, баланы бер генә минутка да калдырырга ярамый икән, җәй көне машинада Алла сакласын диләр. Баланың ябык машинада калуының куркынычсызлык вакыты юк диләр. 5 минут, 1 минутка гына кирип киттем мин, 30 секундка гына андай әйбер булырга тиеш түгел.